Гадәттән тыш хәлләрдән зыян күрүчеләр өчен кирәк-яраклар азык-төлек төягән 6 фура юлга чыгарга әзер. Бу Донецк һәм Луганск халык республикаларына Татарстаннан узатылучы беренче шундый зур ярдәм. Тормыш көнкүреш кирәк-яраклары төялгән колоннаны юлга озатып җибәрергә Татарстан премьер-министр урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Габелгаяз улы Шәйхразиев килде. Ул озын юлга чыгучы машина йөртүчеләргә хәерле юл теләде. Авыр хәлдә калган ватандашларыбызга кирәк-ярак азык-төлек җыюда булышкан һәркемгә зур рәхмәтен җиткерде. Анда безнең кан кардәшләребез, дин кардәшләребез. Алар бүген көнгә шундый хәлдә. Яларга ул ярдәмне җиткезергә кирәк. Исегезгә төшерәбез, 18 март көнне 10-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены вакытында гадәттән тыш хәлләрдән зыян күрүчеләргә гуманитар ярдәм күрсәтү акциясенә старт бирелгән иде. Әлеге изге гамәлдә иң беренчеләрдән булып татар эшмәкәрләре кушылды. Хәйрия эшенә үз өлешен волонтерлар да кертте. Казан вузларында белем алучы студентлар махсус складларда азык-төлекне тупларга булышты. 140 тонна гуманитар ярдәм тиягән фурлар хәерле сәгатьләрдә юлга кузгалды. Изге гамәлгә кушылырга теләүчеләр өчен акция алга таба да дәвам итә.